Алдагы котлау сәламебез зур Чирклей авылына аша. Бүген үзенең матур тулган көнен хөрмәтле милләттәшебез Сулейманова Нәҗия Абдул кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан кызы Мәрьям, кияве Рафаэль, кызы Фатима, кияве Идрис, кызы Асия, кияве Рәшид, улы Али, килене Дания, улы Арслан, оныклары Равил, тормыш иптәше Гүзәл, Рәшидә, тормыш иптәше Кәрим, Нурсинә, Рәйхан, Рахман, Рахим, Ләйсән, оныкчалары Ләйлүшка котлыйлар. 1946 елның 5 ноябрендә Зур Чирклей авылында безнең газиз кешебез гаиләдә 12нче бала булып дөньяга аваз салган. Әле бик кечкенә вакытында ук ул ятим кала. Көтмәгәндә әнисе үлеп китә. Аны әтисе белән апасы үстерәләр. Анасыз балага бик авыр туры килә бу дөньяда. 7нче сыйныфны тәмамлагач ул төзүчелеккә эшкә керә. Шул ук вакытта кич белән укуын да дәвам итә. Гомер буе юрист булырга хыялланган баланың кызганычка каршы эше барып чыкмый. Ул бары штукатур маляр һөнәрен генә училищеда үзләштерә. 1968 елның 1 апрелендә алар газиз әтиебез Сулейманов Аббас Халим улы белән матур гаилә коралар һәм мәхәббәт җимешләре булып безне, балаларын тәрбияләп үстерәләр. Бар гомерләрен алар безгә багышладылар. Кызганычка каршы 2010 елның 1 декабрендә әтиебез мәңгелеккә китеп барды. Бу безнең өчен бик авыр кайгы булды. Әмма әниебезнең нык рухлы булуы үзен сындырмады. Ул һаман безне яратырга, яшәргә көч тапты. 2015 елны әниебез үз хыялын тормышка ашырып хаҗ кылды. Ходай бары тик кабул кылсын иде аның ошбу изге гамәлен. Әниебез сыман акыллы, тыйнак, йомшак күңелле, җылы йөрәкле ана да юктыр. Ул безне гел аңлап, тыңлап яши. Гомере буе аның хәер дугасыннан чыкмыйча, без дә тик фатихасын алып яшәргә тырышабыз. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора, зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Сәламәтлек, озын гомер язсын, гел көләч һәм яшь бул хәзергечә. Күңелең синең күтәренке булсын, сөенеп һәм сөендереп мең яшә. Кадерле әниебез, әбиебез, сине чын күңелдән матур туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа ныклы сәламәтлек, озын гомер, шатлык, куанычлар телибез. Син дөньяда иң затлы, саваплы кешеләрнең берседер. Без сине шиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз. Матур итеп яшисең син җирдә, үрнәк әнибезгә һәр эштә. Озын гомер сиңа теләгәндә амин дип торсын фәрештә. Күз нурыңны бирдең безнең өчен, йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карагач, безнең өчен бәхет син булгач. Юбилеең белән барыбыз да әниебез, әбиебез сине котлыйбыз. Бәхет, саулык, күңел тынычлыгы Аллаһыдан сиңа сорыйбыз. Әни дигән саен күңелебез талпына да күккә омтыла. Әнкәемнең кочагына кергәч, барыбер шул кайгылар онтыла. Әниләрсез якты дөньялар тар, матур көннәр моңсу үтәләр. Әни диеп телгә алган саен, йөрәкләр дә ныграк тибәләр. Газизыбыз, кояш гомере сыман бирсен Раббым озын булганын. Сиңа диеп җырлар сайлап куйдык, хөрмәт, рәхмәтләргә тулганын. Хөрмәтле Нәҗия Абдулловна, бар теләкләргә без дә ихлас күңелдән кушылабыз. Алдагы җырны кабул итеп алыгыз. Котлы булсын әни туган көнең, назлап кына сиңа дәшәрбез. Алла бирса синең белән бергә, узак еллар тагын яшәрбез. Рәхмәтем зур сиңа озак яшәр,
Безгә бит сине бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит сине бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәнҗемәші әни үскән шақта, түрлі шақларыбыз буладыр. Яхшылыкларыңны безгә бирдең, синнән генә үрнәк алганбыз. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит сине бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Яшәле әни безнең өчен, бу бит әле гомер уртасы. Якыннарың, балаларың белән күп гомерләр булсын үтәсе. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит сине бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит сине бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Син бар әле безгә таяныш.